Халкыбыз тарихының һәр чылбырында аны әйдәп, алга алып баручы затлар булган. Аларны берләштереп торган төп сыйфатлар милләткә юл күрсәтү. Татарстан дәүләт телевидениесе татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәмендә әнә шундый фидакар затлар турында фильмнар әзерләде. Бүгенге тапшыруыбыз гомере буе милләтебезгә мәдхия җырлаган, татарның киләчәгенә ышанып яшәгән халык язучысы Аяз Гыйләҗевкә багышлана. Әдәбиятны шактый тирән белгән, сәясәтне, яшәешне иҗаты аша уздырган язучыны юкка гына милләт кыңгырауы дип атамаганнар. Аның әсәрләре бүген дә укучыларда зур кызыксыну ята. Пьесалары сәхнәдән төшми, китаплары дистәләгән телләргә тәрҗемә ителгән. Аяз абый Гыйләҗев ул татар әдәбиятында үзенә лайык булган мәртәбәле урынны алып тора. Мин аның иҗатын үзенә күрә бер феномен дип атар идем. Менә хәзер вакыт үткән саен ул иҗатка әйләнеп кайтабыз. Һәм аны кат-кат укыйсы килү шуның бер чагылышы. Ул язучы булып туган, үзе белгән ул аның. Татарлыгы белән үзенең горурланган һәм ул шанган татарның киләчәгенә әдәбиятлы, мәдәниятлы халык булса дип. Татар халкының тарихына күз салсак, аңа бер вакытта да җиңел булмаган. Һәм хәзер дә җиңел түгел татар халкының язмышы. Татар зиялыларын ничәмә дулкын булып карап, аларны төрмәләргә тутырганнар. Никадәр якты исемнәр, якты хатирәләр калдырып алар әкренләп бу дөньядан китеп барганнар. Безнең яшәешебез камилме дигән сорауны куйды. Һәм чынлап та Совет чорындагы каршылыклар, адам саен очраган гаделсезлекләр, башбаштаклыклар, күз буяу, ялган, менә булар турында Аяз абый үз вакытында әйтә алган. Ул аны дөрес кайберләре турында сакланып кына турыдан-туры әйтсә, күбесен эзоп теле дип әйтәбез. Ягъни әйткән фикеренең җөмләсенең Асқы өлешенә, ішкі яғына салып әйткән. Ләкин ақыллы укучы аны әлеге әйткәннәрен шушы чорга, җәмгыятькә, системага тәнкыйтен күргән, аңлаган, белгән. Ул бик зиһенле, дөньяны аңлап яшәгән кеше иде. Шуңа күрә инде ул бу системаны дөрес булмаганын аңлап, шуңа күрә каршы чыга башлады һәм лагерьгә эләгә. Лагерьдә бик авыр булган инде әлбәттә, ләкин ул әйтә иде, мин анда шундый кешеләр белән таныштым ди. Мин андый кешеләр белән бер кайда таныша алмый идем. Аяз Гыйләҗевне замандашлар төрлечә кабул иттеләр. Ул бик нечкә күңелле. Мәсәлән, Сибгат Хәкимнең Өянкәләр җырына елап утырган, ул бөтен зал шаккаткан, лагерник җылап утыра бу җырга дип менә шаккаткан. Һәм мәсәлән, аның көчле булганын бөтен кеше сизгән, чөнки Язучылар союзына әтәч итеп президиумга чыгып, үзенең фикерен гыйгърур әйткән, зур дискуссиялар әдәбиятта кузгаткан шәхес ул. Үзенең менә халкына мәхәббәте бик аның зур булган, тугры булган үзенең халкына ул. Һәм һәр адымын халык күзгесенә карап эшләгән һәр эшен Аяз Гыйләҗев. Арпад Галгоцада менә безгә килеп, менә монда безнең студентлар арасында уртаклашты үзенең хатирәләр белән. Тәбәнәк кенә Аяз ди, бригадир булды ди. Мин аны шаккаттым ди, ничек ул курыкмый ди. Менә үзенең хатирәләрен бастырып та чыгарды ул. Безнең бит инде бригада доходяга ди. Мин блокнотта рәсемнәр төшереп ашатадыр бригаданы ди. Ул мине яшерәдер ди, бренди теге пещерада инде бар бит инде каменоломнеда эшлиләр. Һәм менеп десятникка норманы
3 күбрәк күрсәтәдер. Аяз, сине тотсалар расстрел, нормада да үтәмәсәм дә расстрел. Ә без әле тагы 1 көн яшибез дип җавап бирәдер. Менә сез күз алдыга китергез, менә мондай лагерьне үткән шәхес нинди булырга тиеш? Шундай авыр заманны үткәннәр, ләкин олы йөрәкләрен сүндермәгәннәр. Türmede soңғы yıllarda ilge koytu turunda oylay başladım indi. Stalin ölenden soң bizim лагерьлардан indi direkt үйге de koytu mümkünlüğü tuğdu. Şunda men koytam, piyesler yazan hem Kızların halkın şak kotıram deyip öz-özüme şanı verdim indi. Motavuklar bilen Oyaz eserlerini bostıra olmadı. Bostırga yaramadı. Bostıra olmağış biz indi joyun tabarga oyladık. Ol hikayoza benim isimden almanaklarda onun hikayelerini çağırabız. Nakiya Gimadiyeva ismi ostunda. Hem neticede men yaş yazıcı bulup gittim. Yaş yazıcılar seminarını şakırdılar. 56 yılının dekabrlarında var. Men indi student, 1. kurs studenti, Oyaz 3. kurs studenti, Oyaz zalda otura. Atilla Razih seminar hocası idi. Yaş yazıcılarını, gadati yazıcılar edip kine sanay, meni indi büyük yaş yazıcı, büyük yaş yazıcı edip sanay. Mine o yerata eybet yazılgan hikaye kolga kirdi. Ol hikayeni yazgan Nakiya Gimadiyeva, ol hikayenin stili Tolstoy stiline teң dip zaldan beyeledi. Şol 57 yılının 3. martına kadar eli Oyazga teskeri qaraş saklanaydı. Ne için 3. mart deyip aytam, 57 yılının 3. martında şol 3. kursta okuyan vaxtında ol Şayan jurnalına işe ornaştı. Allah'ın rahmeti. Mene şol işe ornaşudan ona münasebet özgerdi. Onç halk düşmanı bolup hesaplansa, olga tabay indi ol halk arasında yazıcı bulup kabul etile başladı. Oyaz Gilazov gibi, Tufan Minnullin, Emirhan Yeniki gibi şahıslarımız, Mirgaziyan gibi, Yunus gibi şahıslarımızın icadı, onlar çaldırgan yaşayış, hem onda elgi yaşayışta diliden tanqidi beye, büyüklerinin gözün açkan dip sanıyım. Seni hem meni ol okuşu bularak elgi özgərişlerge, özgərtip kurularga ezirlegen şahısların birisi. Татарстанны ул яңгыратты үзенең мәкаләсе белән. Һәм бу мәкалә ул безнең татар иленә әле дә үрнәк. Ә син кем, минем укучым дип ул безгә шундый аваз бирде. Һәм менә мин бу сорауга бүген Аяз абый исән булса, кем ул Аяз абыйның укучысы дип гурланып әйтә алам. Аның укучысы бүген дөньяда яши. Бүген Аяз Гилязевны Европада укыйлар. Һәм аның венгр мадьяр укучысы Аяз Гилязевка дан җырлый, ул тоталитар системага каршы чыккан язучы дип аны кабул итә. Ул тарихи роман язган язучы дип кабул итә. Хөр фикерле татар, хөр фикерле мадьяр образларын мәңгеләштергән өчен безгә рәхмәтен укый. Һәм Сталин Гитлер системаларын өйрәнгән нык гасырлар буе җыелган менә бу фикерне, интеллигенция арасында тупланган фикерне дөньяга ирештергән хөр татар фикерен. Шуның өчен рәхмәт алабыз. Төркиядә Аяз Гилязевның 5 повесте чыкты һәм ул
укучысын тапты. Һәм менә бу повестьлар буенча түрек укучысы татар турында инде хәзер фикерен китап буенча гына тупламады. Инде фәнни хезмәтләрдә татар халкының тормышын, фикер йөртүен, тормышка карашын, тарихын менә бу китаплар буенча өйрәнә. Һәм әле менә бу тәрҗемәнең әһәмияте нәрсәдә дип без әйтәсем килә. Фатих Котлы Аяз Гыйләҗевнең балалар әсәрен тәрҗемә итте һәм күз алдыгызга китерегез, аның автор хукукларын түрек китап нәшриятының сатып алып, Словакиядә Аяз Гыйләҗевнең балалар әсәре басылып чыкты. Аяз абыйның 2000 yıllar başında Gecit'te Türkiye'nin türüne uzduk üttük деген hatireleri basılıp çıktı. Ben şu hatirelerini okuyanda ana tartıldım. Türkiye turunda anın şunda жылы fikirleri beni üzerine tarttı. Şulay bir gün ben Kazan'da yürüyende kitap kibitine girdim de bir kitap kibitinde, kişte de Yegiz Birdiğa diyen kitap. Qarasam anda Ayaz Gıylәҗев diyen yazılgan. Üneyten bu kitap hiç şeksiz bir motor bulur ateş, şep eser bulur ateş. Автор Ayaz Gıylәҗев bulgaç dedim de ben o eserini okup çıktım. O Ayaz Ağa'nın sonғы eseri iken. Emin okugan birinci eseri. Lagerda görgen mihnetlerin, şikkenlerin okup tağın dama benim köngülüm bilen tartılım. Hindi büyük yazıcı iken. Benim onun bilen tanışasım kildi. 26 aprel Çerşembe keşke saat 6'da dolkunlanıp şunday kavuşap güzallağan şam iken, benim uylağanım şam iken Ayaz Gıylәҗев hem ben onu yaratıp ülgürgen edim. Köngülümde şul hatli жылылык аны benim körü hisleri bilen yana idim indi. Ayaz abinin körü tilegi bilen, şunday güçlü tilek bilen. Men keldim de Nakıyapa işik açı bilen Tatarca bilesin mi dedi. Birinci sözü şul oldu Nakıyapa'nın. Eyünetem Nakıyapa işte tanıştık bilem. Keldim Ayaz ağa kenefide oturaydı. Bizdeki gadet boyunca kullarından öptüm. Hem oturduk, söyleşe başladık. Benim meni göz aldırgança Ayaz ağay. Men söyleşkende, bu günde, birinci günde qaysı eseringizning Türk tiline tercüme edilen tilleri degiz. Bu aygına men sorar verdim dürüsün etkende. O vakitte men tılmaçlık işi bilen şugullanaydım, lakin eli tercüme bilen şugullanganim yok idi. Sözünü sözge yalgar üçün gene mene şol. Ol iki de oylap durmasdan 3 arşın jirini. Ayaz Gıylәҗевнең 3 arşın jiri Türk tilinden tercüme edilip İngiliz tilinde Amerika'da basılıp çıktı. Hem bugünkü günde 18 ilde bu kitapны satıp alırga buла, hem okurga buла. Ayaz Gıylәҗев vaqtında gündeliginde yazıp koydu. Tatar halkı isen bulsa, 3 arşın jir de isen bulur. Hem 3 arşın jir boyunca Tatar halkı turunda benim okuşalarım fikir toplar dip. John Callan, İngiliz kafedrası profesörü, Ferris Devlet Üniversitesi США. Hem o özünün отзывында şulay dip әйтә. Meni suqlandırdı bu eser özünün romantik ruhu bilen, nişke poetik obrazları bilen, hem tüp obraz Mirvali Gurur Tatar. O özünün fizik kişirişin ruhi kişirişke eylendire. Hem bu yazışının ustalığı meni bek suqlandırdı. Men özüm yazışı dip әйтә bizge John Callan. Хрущев җепшетлегеннән соң башланган бу үзгәртеп кырулар, алар кеше аңына, акылына барып җитү өчен вакыт кирәк иде. Бу беренче әсәрләр кайсы куелды, кайсы куелмады, резонанслы булды. Ләкин алар барыбер укучыны тамашачыны әзерләделәр. Bir yıl izlep men менә күптән түгел генә таптым. Кем Ayaz абыйга менә путевка берген Татар язучылар союзына кирергә. Ул да зур шәхес, Нақый Исәнбәт. Әле Ayaz Gıylәҗев әле генә лагерьдан кайткан, аннан бөтен шу курка. Курыкмыйчы арестант язучыны бу яшь кешне әдәби майданга чыгарырга кирәк дип, безгә яңа буын язучылар килде дип, үзенең хәер фатихасын Ayaz Gıylәҗевкә бирә. 1959 yıldan başlap Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында бер атлы сезнең бик күп сәхнә әсәрләрегез барды. Ул
Яки каз юлы, җиз кыңгырау, көзгә ачы җилләрдә җиргә тапшырылган серләр, Шамил Усманов, я кайтырбыз, я кайтмабыз, эңгер-меңгер, кичүзләнгән сәфәр, хушыгыз тургайлар, 3 аршын җир. Менә шуларның кайсысы сезнең күңелегезгә бик тә әсирле, якын булып калган? Бу бүген шаршын җирле. 3 аршын җир. Әйе, 1987 елда режиссерыбыз Марсель Сәлимҗанов куйган бу спектакль безнең барыбызга да бик кадерле булды. Басулары, карабыдай шәшәк аткан. Бу зәңгәр шакмаклар нәрсә? Син танымыйсыңмы, Мирвәли? Булары бит күлләр. Монсы басу артындагы тырна күле. Бусы Щука елгасы. Бу ачык зәңгәре. Шуал, Мирвәли. Безнең андыр артыннан гына уралып ага. Şual, Щука. Кара шура, яңаларымы? Таныйсың ич, Мирвәли. Аманда, anlatmadın mı Nisan әлі син кара шураны Шамсыгая? Син, Мирвәли, оныттыңмы? Бірнеше ел элек бүтін театрлар Ояз Гиләҗевне куя башладылар. Бірден деп аларга беркем дә кушмаган, менә аның вакыты килеп җитте. Яршалыда театр яңа бинага күчте. Шөкер Аллага шөкер, шундый матур бина төзелде. Һәм аннары инде башланды шундый бәхәсләр театрда. Кем исемен бирәбез театрга. Һәм артистлар, режиссерлар бер тавыштан әйттеләр Ояз Гиләҗевкә. Ояз үзенең сәләтен нык белгән. Ул язучы булып туган бәләкәйдән үк, кичкенәдән үк ул өйдә бәрәннәр белән дә сәхнә корып бәрәннәр, сарык бәрәннәрен образларга куеп уйнайды дип әнкәй көлә торган иде. Менә шулай иттереп, ул өйдә дә авылда бит инде сарык бәрәннәре, сыер бузаулары өйгә кертелә. Аңа алардан ниндидер образлар булып күренгәндер инде. Кичкенәдән үк ул менә халык арасында йөргән төрле такмакларны яза торган булган. Менә архив тулы папка менә аның әле шул кичкенә вакытта язып алган такмаклар, җырлар, халык арасында сөйләнгән төрле мәзәкләр сакланалар. Гаҗәп дәрәҗәдә пөхтә тәртипле кеше иде. Ул bütün документларын үзенең саклап, җыеп, пөхтә генә матур итеп аларны туплап, барсын да киштәләргә тизеп куядыр. Ул теге киләчәк сакланып калсын, киләчәк турында уйланадыр ул һәрвакыт. Шуңа күрә мин бу чиракта бик шунысына канәгать, бу документлар шушы чорның, шушы вакытның әти яшәгән чорның рухын чагылдыра торган документлар. Менә аның истәлекләре арасында мине сискәндергән мондый фикер бар. Ул үзе әдәбиятны бик яхшы белүче буларак, 20нче гасыр татар әдәбиятына буеннан-буена карыйда булай ди. Татар әдибе ул милләт гаме белән яшәргә тиеш. Әгәр дә синең хезмәтең, синең әсәрең татар яшәешне, аны бүгенге киләчәгенә хезмәт итми икән, ул әсәр икенче пландагы әсәр дип карый. Чынлап та Ояз Гиләҗев характер белән бик тә үзенчәлекле булуын беләбез. Менә әсәрләрендәге геройлар кебек үзе дә кылчыклы булган, турысын биреп әйтә алган, аны бер яктан мисал өчен әдәбиятыбызны бүгенге киләчәге өчен кайгыртып яшәгән бик олы шәхес. Һәм аның үткен усал телле булуы бик күпләрне әдәби иҗатка тарткан һәм аларның иҗатларына бәя биргән, үзгәрергә ярдәм иткән. Үзегезнең татар икәнлегегезне онытмагыз. Бер чакта да. Ояз Гиләҗев бик күп афоризмнар авторда. Мәсәлән, шундыйларның берсе:
Иң беренче үз телеңне камил бел. Аңа зур хөрмәт белән кара, башкаларны шуңа өйрәт. Онытма, синең телең дөньядагы иң камил, иң бөек 14 телнең берсе. Теленнән йөз чиергәннең теле кияр.